Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Тәкъдиргә иман дигән тапшыруны дәвам итәбез һәм без сезнең белән вакыт белән мәңгелек арасындагы аерманы ачыкларга тырышырбыз. Әлбәттә, алдагы сериядә без сезнең белән кешеләрнең вакыт һәм мәңгелек кебек билгеләмәләрне бутаулары нәтиҗәсендә еш кына тәкъдирнең дә асылын ялгыш кабул итүләре яки дөрес аңламаулары турында сөйләшеп үттек. Хәзер, әлбәттә, тагын бер мисал карыйк. Ул вакыт һәм шиксез булган мәңгелек арасындагы аерманы яхшырак аңларга мөмкинлек бирәчәк. Алдан әйтеп китәсе килә. Без Раббыбыз турында да, аның безгә күрсәтмәгән гаип нәрсәләре турында да мисалларны былай гына китерә алабыз. Әйдәгез, күз алдыбызга бер туры сызык китерик. Яки булмаса, каршыбызда берәр төрле парта булса, аның бер ягын алыйк һәм нәкъ уртасына бер нокта ясыйк. Яшел булсын. Шушы яшел ноктага кадәр сул яктагы булган вакыт ул үткән заман. Ә инде шушы ноктадан алып уң якка кадәр булган вакыт ул киләчәк заман. Аннан соң һәрберебездә бар фонарь, шулай бит. Бер фонарь алыйк һәм шушы ноктага яктыртыйк. Шушы кырыйга яктыртыйк. Ул сызыкка шактый якын урнашуы нәтиҗәсендә хәзерге вакытны символлаштыра торган кисемтәне генә яктырта. Әмма фонарьны күтәрсәк, яктылык үткән һәм киләчәкне символлаштыра торган өлешләрне дә төшә башлаячак. Моны җиңел аңлап була. Стенага якын басыйк, алыйк бер төрле фонарь һәм яктыртыйк. Һәм әкренләп стенадан ераклаша башлыйк фонарь белән. Ут һаман да күбрәк стенаның өлешен яктырта башлаячак. Монда да шулай. Шуңа күрә, әгәр дә аны тагы да югарырак күтәрсәк, ягъни фонарьны, яктыртылган өлешләр тагы да күбрәк булачак. Һәм без фонарьны никадәр югарырак күтәрсәк, безнең каршыдагы ясап куйган туры сызыкның өлешләрен дә шул кадәр күбрәк яктырта алачакбыз. Һәм инде ниһаять, фонарьны бик югары күтәреп, без яктылыкның тулысынча башыннан ахырына кадәр төшүенә ирешә алабыз. Фонарь урнашкан ноктаны мәңгелек дип атарга мөмкин. Әлбәттә, без әйткәнебезчә, безнең мисаллар хакыйкатьтән ерак булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә бөтен мисаллардан пак. Фонарь урнашкан ноктаны мәңгелек дип алсак, анда бер вакытта үткәннәр дә, хәзерге дә, киләчәк тә яктыртылган, шулай бит. Без илаһи мәңгелек турында сөйләгәндә, нәкъ менә Аллаһ Тәгаләнең бер вакытта үткәнне, хәзерге һәм киләчәк турындагы белемнәрен күз алдында тотабыз. Раббыбыз Аллаһның гыйлеме бөтен әйберне ала. Ул үткәнне, киләчәкне, хәзергене ала. Без нәрсә кылганны ала һәм без нәрсә кылачагыбызны да ала. Бу Раббыбыз өчен бик җиңел. Без бу дөньяга билгеле бер вакытта килдек. Һәм дөнья яратылганнан бирле безгә кадәр булган бөтен нәрсә дә чагыштырмача еракта калды. Безнең өчен барлык алдагы буын ул киләчәк. Һәм без алар өчен үткәндә булачакбыз. Бүгенге көндә мәрхүм бабаларыбыз өчен хәзерге вакытта үзенең оныкларын көтә торган булганнар. Әмма вакыт узу белән алар бу дөньядан китеп, инде алар безнең өчен үткәнгә үрелде. Бер вакыт без дә бу дөньядан китәчәкбез һәм алдагы буыннар өчен үткәндә булачакбыз. Аллаһ Тәгалә дөнья яратылганнан алып киләчәккә кадәр күрүче һәм барысын да белүче. Ул нинди дә булса вакытлы кысалардан пактыр. Шуңа күрә кеше үзенең бөтен гамәлләрен аңа шулай язылганга башкара дип әйтү дөрес түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә безнең турында һәр кайсыбызның үзенчәлекләре турында белеп, безнең үзебезне тотышыбызга туры китереп тәкъдирне билгеләгән. Анда без үз ихтиярыбыз һәм акылыбыз ярдәмендә сайлау хукукына иябез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне кылган гынахлы гамәлләребездә гаепләү һич тә дөрес түгел. Бу гадел дә түгел. Әгәр дә мантыйкка таянсак, миңа инде шулай язылганга күрә мин гынах кылдым дисәк, ул чагында барысы да язылган
һәм хәл ителгән булгач, ни өчен кешеләргә укырга, имтиханнар тапшырырга? Сезгә булай да хезмәт хакы алырга дип язылган икән, ни өчен эшкә йөрергә? Мантыйкка бер дә ярашлы түгел. Шулай бит. Үзең кылган гынахларыңны тәкъдиргә язылган дип акларга тырышу, әлбәттә, бу инде дөрес фикер йөртү түгел, һәм әлбәттә, үзеңне алдау кебек шөгыльләргә тиң. Аллаһы Тәгалә берәүне дә гынах кылырга мәҗбүр итми, һәм үзенең белеме ярдәмендә адәм баласының язмышын билгели. Адәм нәселенә нәрсә яхшы, нәрсә начар икәнен анализлый белә торган. Моның өчен үзен нәрсә көткәнлеген аңлый торган. Ни эшләргә икәнен үзе сайларга хокуклы акыл бирелгән. Кешенең акылы аның мөмкинлекләре кебек әлбәттә шикле. Шуңа күрә без Аллаһы Тәгалә кодрәтенең, белеменең күләмен күз алдына да китерә алмыйбыз. Шулай да безнең тарафтан китерелгән мисаллар үз гынахларын Аллаһы Тәгалә тарафыннан билгеләнгән тәкъдир нәтиҗәсендә диергә әзер булган кешеләрнең инде ялгыш фикерләүләре турында аңларга ярдәм итәр дип өметләнеп калабыз. Бүгенгә менә шулар. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.